أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Инде Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә Йосыф сүрәсендә дә нәфсул аммара ди. Ягъни кешенең шундый бер нәфсе бар, шайтаннан тыш булган, ягъни кешенең үзендә билгеләнгән бер нәрсәсе бар, ул да булса нәфес дип атала. Ул әмер кыла торган бер нәфс, ягъни сине начарлыкка чакыра торган. Мин аны чистарта алмыйм, белеп тор, нәфс миңа әмер кыла дигән бер аяты бар. Ягъни кешегә шушыны билгели. Ягъни Аллаһ Субхана Тәгалә кешегә сынау өчен бер шайтанны җибәргән. Шул шайтаннан тыш кешенең эчендә бер нәфес дигән төшенчәсе дә бар. Ягъни шушы нәфес аркасында кеше әллә нинди хәлләргә кереп бетә. Бу дөньяга Аллаһ Тәгалә безне бары тик инсаны камил, төгәл, камил булган кеше булыр өчен, тәрбияләнер өчен җибәрде. Ә инде шуңа күрә сынау төгәл итеп тәрбияләнсен өчен, теге чарда пычакны кайраган вакытта үткер булсын өчен ничек басабыз, ничек аны авырттырып, очкыннар очып, шул тимерне кайраган кебек, Аллаһ Субхана Тәгалә шуның кайратыр өчен безгә нәфес яки шайтанны да билгеләгән. Һәм һаман көрәшә, һаман шунарга ияреп бармас өчен инсан көрәшергә тиеш, адәм баласы көрәшергә тиеш, җиңергә. Нәфескә нәрсә бәйле дигәндә, әлбәттә, иң беренчесе нәфескә бәйле булганнары ул кешенең үпкәләве, кызып китүчәнлеге, хөсетлеге, хөсетлеге дигән сүз миндә юк, анарда да булмасын дип, шушынарга каршы чыгу. Көнләшү диләр дә, кара көнләшү фәлән төгән диләр дә, юк, хөсетлек башка мәсьәлә. Миндә юк, нишләп анарда булырга тиешсең әле дип, аның әйберен җимерү, анарга каршы чыгу, төрле-төрле кабахәтлекләр сөйләү, төрле-төрле ялалар ягу. Нәфескә ияреп, адәм баласы хирыслыкка керә. Хирыслык дигән сүз, ул да булса дөнья артыннан җөгерү, дөньяга җабышу, бөтен нәрсәне дөнья үлчәве белән үлчәү. Бу да нәфескә бәйле. Ягъни кеше бөтен дини мәсьәләдә бара торган вакытта, шундый төгәл итеп барган вакытта нәфсенә ниндидер бер тискәре килә торган бер әйбер булса, ул бөтен шушы сабырлык дигән төшенчәне яки шушы ниндидер бер куәт, гайрәт дигән төшенчәләрне, ярдәмчел булу, шушылай ук үзеңнең кабахәт фикерләреңне, кабахәт төшенчәләреңне җиңер өчен син юлга чыгыр урынына нәфес шуны киресенчә күпертеп җибәрә. Кешедә вөҗдан дигән нәрсә бар. Вөҗдан дигән кешенең эчендә шушы вөҗданның тавышы, ул да булса рахмани тавыш икән. Аллаһ Субхана Тәгаләнең тавышы. Ләкин нәфеснең тавышы шуны басып, шуны ишеттерми. Вөҗдан тавышы нәрсәдер сөйләргә маташса да, теге әнә бала-чагалар бер-берсе каршында басалар да, берсе нәрсәдер сөйләмәкче була, яки ике теге талаша торган кешеләр, мәсәлән, бер-берсен ишетмәгәндә ва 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 теге кычкыралар. Шул кебек нәфес тавышны ишеттерми, рахмани булган тавышны ишеттерми. Нәфес кешене алдалап китә. Гайрәтне дә бетерә кешенең. Гайрәтне дә. Әнә кайбер вакыт чакырттыра ул, әйдәгез, җиһадка чыгабыз ди мәсәлән. Аллаһ Субхана Тәгаләнең бер генә җиһад мәсьәләсендә Коръән аяты бар. Ул да булса нәрсә ди? Илегезне саклау мәсьәләсендә килә. Калган җиһад дигән төшенчәсе үзеңнең нәфсең белән көрәшү дигән төшенчәне аңлата. Кара каршы басып сугышу дигәнне аңлата торганы бер генә аяттә күренә. Калганы бөтенесе үзеңнең нәфсеңне җиңү, нәфсең белән көрәшү дигән төшенчәне аңлата. Шуңа күрә без бу нәфс белән көрәшәбез, нәфесне җиңергә тырышабыз, нәфесне җөгәннәргә тырышабыз. Әләм тара иләл мәләи мин бәни Исраил, мин иләл мәләи мин бәни Исраил. Күрмәдеңме бәни Исраилдән булган Муса галәйһиссәлам вакытындагы булган кавымны ди. Аллаһ Субхана Тәгалә. Из калу линәбиин ләһум. Үзләренең пәйгамбәрләренә әйттеләр. Ибгат лана малика, нукатил фи сәбилилләһ. Безгә бер патша бир дә, безгә бер җитәкче бир дә, без җиһадка чыгабыз, безнең өстебездә бастылар, илебезне юкка чыгардылар, без шуннан соң көрәшәбез дип, аларга каршы чыгабыз дип әйттеләр ди. Ва иза кыйла ләһум уктулу. Аларга әйт, әйтелгән вакытта, әйдә чыгыгыз, сезгә бит аят килде, инде әйтәләр, юк, бер читтәрәк торыйк инде ди. Ягъни гайрәткә каршы да. Ни өчен нәфес әнә әйдә сугышырга тегеләй болай чакыра, ләкин кемгә каршы сугышырга чакыра? Кем анарга каршы тора алмаганга каршы? Коралы булмаган, бер яхшы иттереп сыптырып җибәрә алмый торган хатын-кыз булсын, балалар булсын, шуның шундый кешеләргә каршы чыгарга чакыра мөселманнарны дип әйтик инде. Шайтан әлки әйткән дә юк, шайтан башкача. Аларның нәфсләре турында сүз бармый. Мөселманнар эчендәге булган нәфс турында сүз бара. Югыйсә бер ниндидер бер дошман булса, әйдәгез җәмәгать, илебезне саклыйбыз. Менә теге ниләрдә дә күрдек, мәсәлән, әйдәгез җәмәгать, патша чакыра. Тегендә шушындый хәл, дөньяны басып килә, кабахәтлек басып килә, пычраклык басып килә, шунарга каршы чыгыгыз дигәч, көтүе-көтүе белән чит илгә качканлыкларын да күрәбез. Ләкин теге, теге якта хәзер аны балаларны, хатыннарны үтергән вакытта ник тавышлары чыкмый? Безнекеләрне, безнең патша, безнең җитәкче чакырганда ул залим булды да, ник тегеләрнеке залим түгел? Нәфес. Нәфес курка торган нәрсә. Нәфес нәрсәгә чакыра? Ул сиңа каршы дәшми. Суг анарга. Эт, обижать ит аны. Ә аның бер көчлерәк булса, юк, ул әйбәт кеше. Җалагайлан. Бу нәфеснең кабахәтлеге бу. Шуңа күрә нәфескә каршы тора алу. Диннең бөтен А хәрефеннән башлап Я хәрефенә кадәре Коръәни Кәримдә әлифтән башлап Яй хәрефенә кадәре бөтен әлифбаның Коръәннең хәрефләреннән бөтенесе дә Аллаһ Субхана Тәгалә нәрсә ди? Үзегезне инсан камил төгәл булган, камил булган кеше буларак тәрбияләр өчен нәфсегезгә буйсынмыйча, шайтанга буйсынмыйча каршы тора ала торган бер хакыйкый Аллаһ Тәгалә каршында килеп баскач, оялмыйча, йөзләрегездән нурлар балкып тора торган бер камил кеше булыр өчен тәрбияләгез ди. Нәфсегезгә мухалиф булыгыз, ягъни оппозициядә булыгыз, каршы торыгыз анарга. Нәфсегезне тәрбияләгез ди. Гайрәтле булыгыз. Гадел булыгыз, тәкъва булыгыз. Әз генә бер нәрсә шылт итсә дә, сез шушы нидән күчмәгез. Нәрсә генә булса да, өстегезгә теге болыт кадәрек, тау кадәрек дөньяви мусыйбәтләр, проблемалар төшсә дә, Аллаһ Тәгаләдән йөз чөермә. Аллаһ Тәгалә тәвәккәлләр белән, Аллаһ Тәгалә сабыр булганнар белән. Аллаһ Тәгалә тәкъвалыкны ярата. Инна әкрамукум гиндаллаһи әткакум. Аллаһ Тәгалә каршында иң хәерле булганнарыгыз, тәкъваларыгыз, Аллаһ Тәгалә каршында сабыр булганнарыгыз, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләгәннәрегез. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезгә дә тәвәккәл булып, сабыр булып, шулай ук инде тәкъва булырга насыйп әйлә. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар.